Татар-башкорт эстрадасында җырчылар бихисап күп. Әмма йолдыз булганнары сирәк. Шундый йолдызларның берсе. Бүгенгесе көндә барчабызның ихтирамын, халык сөюен яулаган. Искитмәле талант иясе. Үзенең якты уйлары, дөрес киңәшләре белән һәр кемгә ярдәм итәргә әзер торган. Җырчы, халкыбызның горурлыгы. Башкортстан һәм Татарстан республикаларының халык артисты Галимов Айдар Гани улы. Кешене бәхет тудырмый, бәхетне кеше үзе ясый. Талантың булса, теләсә кайдан атып чыга. Менә шундый ташларны бәреп чыккан таланты белән үз бәхетен үзе тудырып, халкыбызга җыр моңнарын өләшеп яшәүче, иҗат итүче яраткан җырчыбыз Айдар Гани улы бүген үзенең алтын юбилеен каршылый. Дуслар, әйдәгез, сезне барыгызны да мин кызыктыргыч сәхнә арты тормышын күрергә чакырам. Киттек бергәләп. Нәзифә апа, сез ничек уйлыйсыз? Айдар Гани улының нинди кешелек сыйфатлары аңа бүгенгесе көндә шушы дәрәҗәгә менеп җитәргә ярдәм иттеләр икән? Әлбиттә, беренчедән әти-әнисеннән бирелгән сәләт талант, Аллаһ Тәгаләдән бирелгән дип әйтегән бу талант, аның янына тырышлык һәм үзенең җырларына иҗат аша карау. Халыкны яратып, алар өчен тырышып хезмәт итүе, иҗат итүе мөгаенда шушы дәрәҗәгә җитүгә булышлык иткәндер. Ул аның шул тиклем ул четерекле итеп репертуар сайлый белүе, аның ул теге буш кына җырлар җырламый, һәр вакыт аның күңеленә җиткән икән, ул аны халык күңеленә җиткерә белә, сала белә, шушыны шәйнәп халыкка каптыра белә дип әйтегәндә. Шуңа күрә дә аның җырлары халыкка мөгаен барып җитәдер һәм халык аны яратып, чын күңелдән кабул итте. Ул беренче адымнарыннан ук, аның беренче җырыннан ук аны халык шул тиклем ул безнең эстрадада бер ачыш булып килеп керде бит инде. Аның моңнар кайтсын авылыма дигән җыры белән халыкка бит инде киң таралыш алды ул. Һәм соңында да ул тукталып калмый, ул әле дә иҗат итә, әле дә эшли, үз өстендә эшли, үзенең осталыгын күтәрә. Ул үзенең эшенең мастеры дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Үзенең иҗатының мастеры. Аны инде кешелеклек ягыда бик көчле. Шулда ул кеше бит менә җырчы сәхнәгә чыккач та халыкка ул күренеп тора. Аның нинди кеше икәнлеге, аның кем икәнлеге сәхнәдән күренеп тора. Аның ихласлыгы, ул бит инде шундый теге менә непосредственно дип әйтегәндә, үзенчәлекле булып шундый гадилеге белән дә, ул ихласлыгы белән кеше күңелен шулай ук җәлеп итте. Ул кешелекле, кеселекле, олы буын артистларын ул нык ихтирам итә. Һәм үзенә кемнәрдер ул бит инде танылган шундый шәхесләргә
кешеләрдә төрле мөрәҗәгатьләр белән киләләр. Ул аларны тыңлый белә, аларга хәленнән килгәнчә ярдәм итә белә. Шуның белән дә ул халыкны үзенә җәлеп итә. Әлбиттә, бик яхшы гаилә башлыгы, шул тиклем балаларына шундый әти, зиләсенә тугры тормыш иптәше, аны яклый да, саклый да. Ул менә шундый дусларына бик шундый дусларча мөнәсәбәттә инде. Аларны һәр вакыт ярдәм, аларны дусларын күтәрә белә, аларга ярдәм, куәтле белә. Шуңа күрә аны халык да ярата, дуслары да ярата, туганнары да аның өчен үлеп торалар. Ул туганнарына үлеп торган көн. Сез тормышта да, сәхнәдә дә бик гади, ихлас һәм кешелекле кешесез. Ничек сез үзегез уйлыйсыз, сезгә әти-әниегез дөрес тәрбия биргәнме? Әллә инде сезнең менә үзегезнең белән шундый сирегез бармы? Һәрвакыт шундый ихлас, энергиялы булып калуның серләре нәрсәдә ул? Һәрбер кеше үзе булып калырга тиеш. Нинди үреләр, исемме, тамашачыларның күплеге азлыгыннан торырга тиеш дип уйлыйм. Кеше нинди бар икән, шуларга тиеш дип уйлыйм. Күрә шунда инде нинди хайран калырлык нәрсәдер күрмим мин дип әйтәсем килә, чөнки кабатлап әйтәм, һәрбер кеше бу тормышта нинди бар шундый, аны ниндидер җилләргә кагылмаса яхшы булалар дип уйлыйм. Җилләр төрле булыр. Без икебез кулыбыздан килгәнчә әзме күпме булса да тәрбия биреп, тормыш юлында аяк бастырып, юлга салып, кирәк чагында киңәшен биреп, кешелекле тәрбияле булсын дип, тыйнак бер профессия алып кешегә, илгә, күнгә хезмәт итсен дип тәрбияләргә тырыштык кебек, шуларны югалтмыйча, безгә генә түгел, безнең өчен бик зур ярдәмче ул, безгә генә түгел, илгә, күнгә кешеләргә хезмәт иткәне өчен нык кырылганабыз. Без аңардан, менә безнең икебездән дә ниндидер бирелгәндер дим. Атасының 60 яшендә сораганнары аңардан. Айдар, син кемгә ошаган ул дип. Кешелеклелек, тәрбиялелек белән әнигә, ләкин аның беләгенә әллә кая китеп булмасы, эчке ныклык белән әтигә ошаганмын диде. Менә мин шушы сүзләрдә чын дөреслеклек бар дим. Кешелексез булган артист булмасы, шуннан безнең бер кемебез дә юк шәһәр җирендә. Бер зур кешеләребез дә юк. Менә җитәкләп алып китәрдәй кешебез юк. Үзенә дусларын табып, иптәшләр табып, тырышлыгы белән шушы юлга кешеләргә, илгә, күнгә хезмәт иткән өчен бик горурланырга бар. Менә чынлап да ике республика арасында гына да кызлар уйлап карасагыз, 25 ел буена ул бит 8-10 сәгатьлек юл, төнне кичтән китеп, иртән кайтып, монда эшенә басырлык булгач, ул талант бар, күпләрдә талант бар. Талант кына җитми, талант янына сәләт бар. Аның янына тагын теләк, тырышлык, үҗәтлек дип әйтим мен. Ана шулар булуы белән йөридер ул бала. Ана шуларны югалтмасын, шуннан ике республикадагы татар, башкорт халыкларын арасында күпер салу кебек хезмәт үтәгәндер әле бу бала дип уйлап куям. Шуның өчен рәхмәт аңарга.
ничә дистәләгән концертлар, программалар булды бит инде. Менә хәтерлисезме, иң күп санлы концертлар тәкъдим иткән елыгыз сезнең тамашачыларга? Саны буенча иң күп. Математика белән бик шөгыльләнергә җыен булаш тырышмадык инде, барыбер дә шулай саны булгандыр, кемдер санап баргандыр бәлки. Минем бер хәтердә калгандыр, шул тиклем күп концертлар булды булса, Казан шәһәрендәге Галия Сакамал исемендәге театр бинасында бик күп үземнең концертлар булды. Шуңа кушылып бер фестиваль кушылып китте. Минем бер видео тасмада бар хәтта. Анда мин әйткәнмен, бүген мин 33-нче тапкыр шушы сәхнәдә басып торам дип әйткәнмен. Шул вакытта инде аннан да бер ай эчендә ул айга да сыймагандыр инде концертлар. Шул тиклем элек шулай айга бит. Шул хәтердә калганнарын бик хәтерләм. Гастрольләр вакытында булган кызыклы хәлегез бармы? Мине еш кына миңа гел сорау бирә торганнар, сез шуңа ошагансыз дип әйтәләр. Киләр, сез шул хәтта Айдар Галимов ошагансыз дигән иң кызыклы шул инде. Ансыбы, беренче тапкыр шундый кызыклы не булды. Ульяновск каласында, мәсәлән, бер мәдәният сараенда эшләүче апа килеп керде дә, кайда әле сезнең теге дуэт ваш, этот певец ваш главный. Как его? Гейдар. Гейдар Алиев дигән булды. То есть аның өчен Айдар Галимовны, Гейдар Алиевны, ул шулай барса көлгәннәр рәхәтләнә. Мине шунда ул вакытта Гейдар Алиев Исәни әле, ул Азәрбайҗанның президенты иде. Мине аңа белән тотарлар. Шуннан бер тапкыр инде минем афишаны, поездга, вагонына зур итеп Себергә бер гастрольгә барганбыз. Анда минем портретны итеп куйганнар. Шуннан бер станцияда төшкәч килеп бер мужик карап торды да, әлеге дә баягы мәрхүм Немцов шуңа ошаткан икән мине карап торган, а что Немцов у вас на хорошем счету, что ли, дип сораган ел. Минем портретка карап иде. Анысы да теге кызыкмы, кызганыспы, но кемдер минем портретны, мәсәлән, Немцов белән давай шунысы хәтердә калган. Мин үзебезнең централь рыногтагы хәлне әйтә алам. Мин чәчәкләр алырга килгән идем дә базарга. Шунда бер хатын белән берсе сөйләшәләр үзара. Не диләр инде. Ну смотри, вот этот, который подошел, что-то на этого певца похож на Галимова. А икенчесе әйтә: "Нет, Галимов же он такой низкий, а тут смотри, какой высокий дигән." Гомумән, бу тормышта уңышлы кеше булыр өчен нинди кеше булырга кирәк? Сез нинди киңәшләр бирә аласыз? Булганнар риза булып шөкер итеп атларга кирәк бит, бернигә карамастан. Шуннан бер качан да сиздермәскәдер инде. Һәрбер уңышлы кеше артында бит барыбер теге бу яктан караганда яхшы уңышлы булып күренә. Шулай күренергә кирәктер кеше, шулай дип. Сиздермәскәдер кешегә төрле яклар. Шулай уңышлы булып кешегә үрнәк буларлык икән, булырга кирәктер. Кешенең дә кешеләрне дә төшенкелеккә бирдермәскә, үзенең проблемаларын, үзенең кыенлыкларын сөйләп. Чөнки үрнәк алырдай кешедән барыбер күбрәк шул уңышлы ягын күрергә тырышалар бит. Позитив ягын. Шуңа күрә күбрәк калганнар һәркемдә була, төрле вакытлар барысында бәлки чыгармаса кирәктер. Буш вакытларыгызны сез кайда һәм ничек уздырырга яратасыз? Казан шәһәрендә иҗат кешесенә тагын бер ягы инде уңышлы кешеләргә уңышлы дип әйтәсез, әгәр дә уңышлы дисәгез, уңышлы булыр өчен бик күп нәрсәләрдән ваз кичәргә кирәк. Шул кирәк шул. Нинди генә сфераны алма, нинди генә юлны алма. Ул инде беренче рәттә гаиләгә шундый кыенлык туа, чөнки гаиләдә сине бик сирәк күрәләр. Балаларның үскән күрмичә калырга мөмкинсең. Инде менә аныкларны, аныкчыкларны бәлки күрергә һәм күбрәк игътибар бирергә язсын иде дип үземә теләк телим. Шуңа күбрәк гаиләдә булырга тырышырга кирәк дип уйлыйм. Балалар янында булырга. Алар бит гаепле түгел синең эшең шундый булуында. Синең үзеңә түгел, гаиләңә түгел, күбрәк тамашачыларга теге күбрәк кирәк, күбрәк вакытыңны бүлергә, күбрәк кирәк булуыңа. Нан ничектер гаилә мәскә тиештә бит. Сизмәскә тиештә бит андай шул ягын. Ничәсен? Футбол булсынмы, тау чаңгысы булсынмы, ниндидер сәяхәт булсын, менә шулар әлбәттә мине читкәрәк алып китә.
шулар күбрәк булсын иде. Ну, әлегә дә бая еллар барган сайын үзеңә вакыт тагын да азрак кала. Һәм хәтта әйтүе дә кыен. Ничек син күбрәк буш вакытыңны узгарга тырышасың дигән сорауга мин беренче чиратта ана шул буш вакытны табырга тырышам дип әйтер идем. Башта табырга тырышам, табырга кирәк. Аннан ничек үткәргәнсең? Ансы җиңелрәк. Хөрмәтле Туган тел телеканалының тамашачылары, сезнең каршыгызда яшь, популяр сандугачыбыз, моңлы җырчыбыз Ришат Тухватуллин. Ришат, хәерле кичләр. Хәерле кичләр, исәнмесез барыгызга да. Саумсыз. Ришат, менә бит бүген гөрләп Айдар Гани улының юбилей тантанасы бара. Син дә менә үзеңнең чыгышың белән аны хөрмәт итеп куандырдың, тамашачыларны куандырдың. Ришат, сиңа шундый сорау бирәсе килә. Ә менә Айдар абый ул кайсы сыйфатлары белән сиңа үрнәк булып тора? Бүгенге көндә бар артистлар белән танышып чыктым. Әлбәттә бер нәтиҗә ясый алам Айдар абыйга килгәндә. Ул әлбәттә популяр җырчы, иң популяр җырчылар, легендар популяр җырчыларыбызның берсе. Минем өчен иң мөһиме кешенең интеллект булуы, уның сыйфаты булуы, кешелекле булуы. Менә бу әйткән сүзләр барсы да Айдар абыйда туры килеп тора бу сүзләр. Чөнки сәхнәдә алар 20 елдан артык һәм инде алар сәхнәне тоткан кешеләр һәм без яшьләр аларга карап үскән кешеләр инде. Һәм инде без алар белән Айдар абый белән беренче танышкан көнне ул минем концертка килгән иде. Шунда мин аңладым, бик кешелекле кеше икән бу дип. Үлчәп сүзен генә әйтә. Бары тик яхшы яктан гына менә шуның белән минем өчен Айдар абый кадерле дә. Бүгенге концертка минем килүем дә мин менә шушы кешелек сыйфатлары булган аркылы килде. Зур рәхмәт итәсем килә. Форсаттан файдаланып Айдар абыйга менә шушындый кешелекле артистлар булса иде безнең Татарстанда, татар башкы сәнгатендә. Дусларым, сезнең каршыгызда Татарстанның ат казанган артисты Гүзәл Уразова. Гүзәл, хәерле кичләр. Хәерле кичләр барыгызга да. Гүзәл, менә сиңа шундый сорау бирәсе килә. Айдар Гани улын сез аеруча нинди сыйфатлары өчен хөрмәт итәсез? Аның турында сөйләй башласаң, бик узак сөйләп була. Аның беренчедән гадилеге, мәрхәмәтлелеге, улы йөрәклелеге, аның кебек дипломат, аның кебек менә дус һәм дә инде аның кебек әти миңа калганда бик сирәк торган кешеләр. Һәм әле аның өстәвенә ул халык кешесе. Аның яраткан халкы бар. Ул чыннан да үз заманының бөек кешесе дип әйтергә. Үзебезнең милләтебезнең шушындый улы булганга мин горурланам. Беренчедән Айдар Гани менә мин бүген рәхмәтлемен Худайга, чөнки мин монда басып торам бүген. 50 яшь Айдар Ганишка булды шундый заманнар. Айдар Ганишның яңа чыккан еллары, аның беренче җырлары, мин кичкенә идем, 6-7 яшьлек бала, һәм мин аның җырларында тәрбияләнеп үстем дияргә кирәк. Ул минем беренче укытучымда булып чыга әле. Беренче остазым. Мин аның тавышын, аның җырларын шул хәтлем яратам бүгенгә кадәр. Без аның белән менә шушы сәхнәләрдә очрашкач, Ходай Тәгаләгә рәхмәтле булган идем иң беренче. Хәзер инде без ничә еллар аның белән дус булып яшибез. Мөнәсәбәтләребез бик яхшы, аның кебек кешелекле, аның кебек артистлар бик сирәк. Ул улыны да улы итә белә, кешене дә кеше итә белә. Менә шулай итеп, Айдар Ганиш кебек йолдызлар бик сирәк. Ул бар, менә мин аны котларга дип бүген махсус килдем, шатланып килдем. Шуңа күрә рәхәтләнеп аның өчен истәлекле, матур, йөрәктән чыккан җырларымны бүген мин аңа багышлыйсым килә. Рәхмәт, Гүзәл. Һәм инде менә сезнең концертларыгызда безгә ишетергә туры килде. Сез Алла бирсә киләчәктә Айдар Галимов белән бергә дуэт җырларга хыялланасыз. Кайчан сез үзегезнең шундый матур иҗат җимешегез белән халыкны куандырырсыз икән? Беренчедән,
Айдар Ганич иң беренче җырчылардан 13 ел элек минем беренче сольный концертларым менә шунда узган иде. Ул беренче тапкыр шунда минем концертымны килеп караган иде. Һәм шул елдан соң ел сайын Айдар Ганич минем хөрмәтле кунагым залымда. Ул инде ел сайын менә залга шәшәп бирергә миңа, сәхнәгә менә дә бер сүзне әйтә дә төшеп китә. Кашан без синең белән җырларбыз микән гүзәл дип. Чыннан да ул да минем зур хыялым. Һәм без бергә инде сөйләшеп китсәк, инде без бу хыял гына түгел, Алла бирсә безнең эш аның өстендә эшли дә башларбыз бу көннәрдә. Без менә шушы юбилейга җитештерербез дип уйлаган идек ул җырны. Әмма ләкин әле күрәсең вакыты килеп җитмәгән. Әле Айдар Ганичның 50 яше генә, әле аның бүген аңа карап торсаң аңа 18 генә, шуңа күрә җырлыйсы җырлар алда әле Алла бирсә. Мин уйлыйм, бу безнең хыялыбыз тормышка ашыр дип. Алла бирсә без җырларбыз дуэт, Алла бирсә. Айдар Ганич очень мягкий, добрый человек, очень честный и добросовестный. Всегда поддержит трудные моменты. Всегда. Айдар Ганичта мин бик күп эшләмәем. Бер ел эшләнем. Шул бер ел эчендә мин инде сынапта бик күп немәләргә өйрәндем. Сынапта ул үзенең һүзендә торган ысын ир егет. Ул һәр вакыт әйткән һүзен үтәй, үзенең эшен эшләй, безгә һәр вакыт ярдәм итә. Һәм дә ул үзенең эшенә бик җаваплы карай. Без дә унан карап шул сәхнәгә карашыбызны үзгәрттек һәм дә үз артист тормышына икенчеләй карай башладык. Кеше буларак Айдар Ганич ул гади кеше. Бүтән артистларны арасына алганда ул урысча әйткән иң воспитанный, ипле, тәртипле. Минем өчен ул легенда. Шуңа күрә мин бик хөрмәт итәм, бик ихтирам итәм. Минем өчен ниндидер үрнәк, сәхнәдә кешелеклек булып та үрнәк. Әйтәсем килә, бар популярный җырчылар, бар знаменитый җырчылар. Һәр бер популярный җырчы знаменитый главный. Айдар Ганич ул знаменитый да, популярный да. Шуңа күрә шуның белән бөтен нәрсә әйтелгән. Туган көне белән көтәм мин Айдар Ганичны. Иң яраткан җырчыбыз, безнең яшьлегебез җырчысы. Biz yaşaktağının jırları tınlap üstek, elde çıkanabız, sotlanabız onun jırlarına. Rahmat ona, sen sağ olun, şöyle bizi şartlandırıp yaşasın. Benim için o bik zor şahıs. Ben bu beyramga Xanты-Мансийский автономный округунdan келдім, Сургут шәһәреннән Сибарит беләшеп. Әле Айдар Галимов бездә үзенең яңа программасы белән гастрольләрдә булды. Февральнең менә 13-ләрендә генә кайтып китте. Без аның белән бик хурланабыз. Аны Ерак Сибирдә яшәүче татарлар һәм башкортлар бик яратып көтеп алалар. Халкыбызга хезмәт иткән өчен шулай Ерак Сибирләрдә салкын суыкларда 52 градус салкыннарда үзенең автобусы белән килеп безнең күңелләребезне җылыткан өчен без аңа мең рәхмәтлебез. Сәхнәдә үзен бик матур тота. Biz аның җырларын бик яратабыз. Безнең яшь чагында туган үскән матур җырларның хуҗасы дип әйтик. Bizga konsert bik o'xshaydi. Sizlar nima deysiz? Itoatligi, kishilikligi, o'zini tuta biluvi. Многодетный папа ведь sahnada bizning yaratgan artistimiz u. Haligi davrdagilar deyishadi. Xudolar bilan birga analar artistni neyine bayramına geldik. Xudolar dürtüleyelim biz bizdekten. Bayram bilasını. Өзебез Мияка районына кабылгас, гурурланабыз. Мияка районына шундай матур җырчылар бар икән. Һәр вакыт шундай. Асык күңелле кеше бит инде ул матур яратабыз. Güzel. Айдар Ганиевич, гаиләдә нинди әти ул?
Күндә шундый интернеттан, койдан да шундый сораулар килә, нинди әти ул менә, ул сезгә җырлыймы дип сорыйлар. Өйгә кайткач мен әйтәм, юк инде, ничек ул безгә җырласын, ул бит безнең өчен әти. Шуңа шул деген нинди среднестатистический әти дип әйтсәм булыр. Ул миннән ничектер аның белән горурланам. Ул бик тырыш кеше, ул бик талантлы, ансын барсы да белә. Һәркемгә дә үз әтисе ул бит инде әти, аның белән горурланалар. Шуңа мин үземнең әтием белән нык горурланам. Ул эшенә бирелеп, гаиләсенә бирелеп. Шуңа без аңа ничектер менә гаилә җылысын бирергә тырышабыз ул концертлардан кайткач, ничектер аны куәтләргә. Шуңа без аны бик яратабыз, без аның белән горурланабыз. Ул безнең өчен әти, менә русча әйтәләр бит с большой буквы дип, безнең өчен ул әти. Дорогие друзья, и первым на эту сцену выходит, перебиваешь меня, Ойдар Галимов! Родная, ты кто такая? Ладно, да, текст побыстрее. Ля-ля-ля-ля-ля. Данир, хәерле кичләр. Хәерле кичләр. Хәлләр ничек, кәефләр? Кәефләр яхшы, Аллага шөкер. Ярый. Данир, менә шуны сорау бирәсе килә сезгә. Сез Айдар Галимовны еш кына күптәннән пародировать итәсез. Айдарның моңа мөнәсәбәте ничек? Айдар абый, Аллага шөкер, юморны аңлый торган кеше. Төрле кешеләр була. Бар яратмаган артистларда шалтыратып кай вакыт миңа белдерәләр. Болай күрсәтмә мине, тегеләй итмә дип инде. Яисә әйтәләр гел менә Айдарны матур гына итеп күрсәтәсең дип. Кеше нинди шулай күрсәтәсең инде. Шуңа Айдар абый үзе бер дә каршы килмәй. Һәм бер кызыклы факт, мин ничектер Айдар абыйның туган авылына бардым, Кәркәлегә. Һәм әнисенә керергә булдым, күчтән алып керергә генә һәм әнисе чыкты. И улым, әлдә менә шушы теге аякларын айрап җырлаганын күрсәттең, пародировать иттең дип. Менә шулай күрсәткәч, син шулай күрсәтә башлагач, наконец-то ул алай җырламый башлады ди, төзәлә башлады дип инде. Белмим инде, Айдар абый аңа ничек баса да килешә. Ул үзенең үзен тапкан кеше сәхнәдә дип әйтимме соң инде, чөнки ул менә Айдар абыйны беркем белән дә ботап булмый, беркем белән дә аны ничек дип әйтим, Айдар абый ул Айдар абый инде. Шуңа күрә аны күрсәткәндә публикада ягымлы, җылы караш белән кабул итә. Чөнки ул үзеннән үзе шундый галант, талант бит инде. Ихлас күңелле гади. Культурный. Ай. Ярый, рәхмәт Данир, җавапларың өчен. Без сиңа уңышлар телибез. Каналны карарга вакыт булсын. Шул каналларыбызда үзегезгә теләгән темаларны, үзегезгә теләгән җырларны, артистларны күрергә мөмкинчелек булсын. Аллага шөкер, ниндидер каналлар бар бит, бу матур күренештә әйтергә мин. Менә бәлки алга киткән моментларның шул ягын информацион теге пространство зурайды дип әйтмәкче булам. Әгәр теләге булган кешегә ниндидер тапшырымда табырга була. Тел мәсьәләсендә ничектер тел, гореф-гадәт, җырларны өйрәнергә була. Аңа мөмкинчелек күп. Вакытыгыз булсын шуңа, мөмкинчелегегез булсын дип әйтмәкче булам. Шул илдә тынычлык булсын, күбегез аяз булсын. Бүгенге көндә бу теләкләр, бу гади, баналь теләкләр, алар бик актуаль. Шуңа күрә бер йортларыбызда именлек булсын, тынычлык булсын, гаиләбездә. Якын кадерле кешеләрбез исән-сау булсын, һәрберегезнең шуны телим. Балалар исән булсын, балалар безгә терәк булырдай булып, тәүфиклы булып үссеннәр иде. Амин. Шыгрым тулы зал, җылы алкышлар, затлы җырчылардан торган Айдар Галимовның алтын юбилей тантанасына багышланган концерт шуның белән тамам.
Хөрмәтле тамашачыларым, сезгә сәламәтлек, иминлек, мәхәббәт теләп, мин сер итеп кенә тапшыруның алып баручысы Роза Хайруллина киләсе очрашуларга тиклем сау булашам.